Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bugün biz yangi harf öğreniriz. Bu harfning ismi ta. Bu harf yumshoq ovoz. Yumshoq ovoz. Ham endi agarda biz alif harfin mana shulay yoza turgan bo'lsak, ra harfi shulay, mim shulay. Ham bizning ta harfi u mana shulay yozilajak. Ikki nuqtasi bo'lajak uning. Mana shulay da kela. Вот. Üstünde sızık kelsa, biz aytdik istagi sızık u gil a deb o'qila. A deb. Значит, T ham A kelib chiqa ta. Ta. Ta harfi betində ham ostunda sızık kelsa, ta ham i betində bizning u gil ostagi sızık u i degan anglata. T ham i kelib chiqa ti. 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 Ham endi harf üstünde o'tir kelsa, ham endi harf üstünde o'tir kelsa, bu o'tir betində bizning gil u bo'lajak. T ham u tu. Tu. Agarda ta harfi üstünde yuvarlak kelsa, u T deb gina o'qilajak. Ta. Bitta. Ta. Ta deb de o'qimaymiz, tu deb de o'qimaymiz, ti deb de o'qimaymiz. Просто ta. Ham endi hozir so'zlarni o'qib qaraylik. Ta, ti, tu. Mat, mit, mut. Mana bu ta harfi ikki nuqta ista bo'lsa, u gil t bo'la. Gil t harfi bo'la u. Ta, tamar. Mana so'zning boshында ta harfi mana shulay kela. Tamar. Tahrir. Tahrir. Zur. Ta. Agarda og'ir bo'lsa, men aytgan edim, mana bu birinchi harfni gina ochiq qoldirga kerak. Endi qolgan harflarni qog'oz bilan qoplarga. Ham akringina даже biror qog'ozga yozib borsangiz da bo'la. Zurta. A. Mar. Ti. A. Mar. Ti. Ma. Rar. Tu.
Marartu. Bu sözler уже var. Bunda 4 harf kila. Marartu. U. Umirtu. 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 Менә бу 3 хәрефне кәгазь белән каплап куегыз. А, ма, ро, амарат. Амартум. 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 Авыр бу сүзләр, әйе. Умиртум. Умиртум. Марар. Марар. Т хәрефе битне. Марар. Марар. Тәме тиме тума ту. Марар. Тум. Марартум. Муриртум. Берничә тапкыр менә бу сүзләрне укып чыгарга кирәк. Һәм һәрбер сүзне бер юлга күчереп язырга кирәк. Телдә кулда шомарсын өчен. Һәм инде язганда истә калачак әйбәтрәк. Укып чыгу гына әз, язырга кирәк күбрәк. Һәм сорау бирделәр, бу китапны каян алырга дип, мин үзем интернетка кереп, менә хәзер Икра дигән сайттан алдым. Икра онлайн медресе дигән сайттан алган идем. Менә ул сайт яшел ни бар аның? Яшел значоклы. Һәм менә бу сайтка кергәннән соң аска төшмәле. Онда библиотека знаний дигән бүлек бар. Һәм Акарани дигәнгә басасың. Һәм таджвид на русском языке дигәнгә кергән идем мин. Шуннан соң менә учим арабский дигән китапка басып, менә монда скачать дигән, монда 3 нокта күрәсезме? Монда скачать дигәнгә баскан идем дә мин, һәм ул кирип китә компьютерга. Шуны принтердан чыгарып була. Мин моны инде олырак яшьтәге апаларга шулай дип аңлатам инде. Яшьләр моны белә. Менә шулай кирип скачать итә аласыз. Яки инде кирип карый аласыз. Монда нидә бар ул? Пропислары да бар. Хәзер кире басам. Һәм дә прописи дигәнгә кирип була. Һәм менә бу китапның прописи да бар ул. Менә ул. Рабочая тетрадь правил написания букв арабского алфавита. Монда инде менә скачать дигән әйбер бар. 3 ноктага бассаң скачать дигән әйбер чыга. Һәм шуннан
скачать итеп була һәм принтердан чыгарып менә алиф хәрефе, ра хәрефе язылу төрләре. Менә уртасында, узагында ничек языла да? И пропись. Принтердан чыгарып, шунда гына тутырмалы инде бу. Бик уңайлы. Кибетләрдән сатып алсагыз да була. Кемгә ничек уңай. Ну, шуның белән дәрес тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.